Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Оның жырлары халык күңелендә. Эшкерсез ихлас елмаюы белән дә ул һәр тамашачыны әсир итә. Кулына баянын алып бездере буйнап та җибәрсә, аңа тиңнәр юк. Сүзем композитор, баянчы, Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Альфред Якшәмбетов турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез, Альфред абый? Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер, әйбәт. Сезне студиябездә күрергә без бик шатбыз. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле телевизор караучылары, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз, әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратырга мөмкин. Студиябезнең телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Альфред абый, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап итәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Студия безнең бүгенге кунагы Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты, күренекле баянчы, танылган композитор Альфред Якшәмбетов. Альфред әфәнде күрше Башкортстан егете, кечкенәдән җырга моңга гашыйк булып үсә. Кулына китап алып, көй чыгарган сыман уйный, янәсе гармун кылларын тибрәтә. Уфада музыка мәктәбендә укый, армиядән соң Стәрлетамак мәдәни агарту училищесында белем ала. Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Салават Фатхетдинов белән дуслык җепләре дә шунда ялгана. Әлеге ике тере легенда инде 300 елдан артык инне-ингә терәп иҗат итә. Бүген Альфред Якшәмбетов татар эстрадасына берничә йөз җыр, әллә никадәр хитлар бүләк иткән шәхес. Татар моңыданын еракларга җиткерүче ул, яшь буынга туры юл күрсәтүче маякта. Бүгенге көннең иң популяр һәм иң халыкчан композиторларының берсе Альфред абый Якшәмбетов студиябезнең кунагы. Менә Альфред абый чыннан да милли сәхнәбезне сезнең җырларыгыз бизи дип әйтүдә миңа калса бик дөрес һәм бик урынлы булыр. Менә сезнең һәрбер җырыгыз диярлек хитка әйләнә. Әле менә шундый бер әңгәмәгезне укыган идем һәм сез анда һәрбер җырым хит булсын иде дип тырышам дигәнсез. Менә хит булсын өчен җыр нинди булырга тиеш? Җыр беренчедән халыкка үтеп кергә тиеш инде. Без бит инде халык өчен эшлибез, халык тыңласын. Җыр хит кашан була дип әйтсәм, примерно булай дип әйтергә мин. Синең җырыңда эш эшләгәндә, кунакларда, манда кайда булса да, халык колагына элеп, ишетеп җырлап йөрсә, Яисә машинада барганда машинада барганда, значит, халыкка әкрен генә керә дип уйлыйсың инде җырыңны. Шулай, шундый җырлар күбрәк булсын иде дип. Һәрбер җырым хит булсын дип әйтүем шуннан инде, менә ул җыр бит ул теге яңа бала туган сымак. Һәр кешенең баласы бит инде. Юк, бу балам тегеләй булса, бу монсы булай булсын дип әйтмисең бит инде. Һәр баланың язмышы матур булсын дип тырыша ата-ана. Җырда шулай. Шагыйрә менән композиторның теләкләре шулайдыр дип уйлыйм. Менә шунда әйтеп үтәсе килә, менә хәзерге көндә, бигрәк тә инде соңгы елларда дип әйтергә кирәк, композиторлар бер шагыйрь белән эшли башлыйлар да һәм үзенә күрә бер тандем барлыкка килә. Менә сезнең иҗатыгыз турында сөйләгәндә, сездә инде төрлелек күзәтелә. Ну, һәр кешенең үз Фишкасы бар бит инде. Кемдер бәлки бер кеше белән генә эшләү җайлы дип табадыр. Ә мин юк, мин киресенчә төрле кеше белән эшләргә тырышам, чөнки һәрбер шагыйрь барбер бит үзенең яңалыгын кертә, үзенең менә шу фишкаларын кертә дип әйтим инде. Шуңа миңа кызык. Кызык, менә бу кеше ничек карый икән бу дөньяга, монсы ничек карый икән дип. Һәм дә инде үзем шигырьләре ошаса, шул язам бит инде. Например, әйтик инде, аерылган парлар турында булса, үзеңне шул хәлгә куясың. Шатлыклы җырлар булса, үзеңне шунда куясың. Менә
әнилер турында болса, ансы нереген туған жақ түрлі, во-первых, түрлі темаға языра керек. И әр кішінің, мына әрбір шағирдің өзінің нейін қорарға жатам мен. Бұл шағирдіңші қора екен, бұл темаға масыншы қора екен деп. Шуңа меңа шунсы қызық. Демек, сіз әрбір шағирге де ашық. Ашық, Аллаға шүкір. Альфред абай, мене шыннан да сіздің бик көп жырларыңызны Салауат абай башқара шулай бет. Мене Салауат абайға жырлар язуы нешігірек? Ол бик тәлепшендір? Мансы именно Салауат абайың атып язмайын бетінде мен. Просто жырларын язам дайды. Но өзімше білемін, оңа примерін тұры келгендерін предлагайттам, ол да естественно, әрбірсін алып бармай, ылтығынап қарайдың та, шолан өзіне ұшаған алайдың сөйлеп. Именно, по заказу иногда, мына жыршыларға тоже было по заказу, абай мына именно шо шығырға, шо менге yazып берәлі десе, алай, андай моменттарда бола, бұлай шығыр ұшы екен, өзім просто үйде отырғанда язырға тырышам енді. Мен вақытым болғанда үйде отырғанда шылай язырға тырышам. Жыршылар өздері сөйлеп ала. Мене шыннан да жыр туыл бик сихри мезгілдір. Шылай бет һәм әрбір жырның өзіне көре бір өзіншеліклі тарихы да бола тұрғандыр. Мене нендей қызықлы вақиғалар болғаны бар шушы процесс дәуірінде? Бәлкі бір әрсен есіңізге түшірсіз? Әлі, жыр yazғанда мен тегі ойырым өзімгіде отырып язырға яратам енді. Кеші болса, даже қызық мәселе дегеннен бір қатынға айттым әлі. Мен айтам, нойлем, бұл әлік пісей барыны. Пісейні алып шығып бейтәрім, беш айттам еді язырға. Шо пісей үйде бірісі yok. Өзім бөлмеді, өзім ғына. Шо пісей үрі. Фікірді бұзада қоя. Ана бір ендеше алмайды, үйреу, но мен әмеш айтты ол. Мына шында ғана қызық. Абылай өзім ғына отырсам, шолай фікірі туайынды ол. Мене әйтірге керек, ең оңышлы жырларыңыздың бірсі, ол енді юк-юк жыры шылай бет. Оның енді күйі де, сөзлері де қамшылық уақытта әлгі жырға түшірілген клип та ойрым бір иқтибарға лайық. Башқарушысы турында енді әйтіп тұрмасақ та бола тұрғандар. Мене әлгі жырыңыз нешік жазылды? Ол жырны, орысша айтсаң, как ни странно, жазылды ол, ең башта күй жазылды. Мен башта шығырға қарап жырлар жазасың бетінде, көбірек. Бұл жыр нешләптір, шулай жазылдыла, сөз жоқ енді. Но мен айтам, бана орынна жоқ, деген сөздер болсын еді деп, Ләйлә Дәулетоваға бардым, ертегісін яздырдым да. Мен айтам, шулай, тіләгім шындай, мәхаббат турында яз, мына шуңа туры кетіріп, ұшы форматқа айттым енді. Мына жыр шулай туды. Именно мен айтқан орында жоқ деп қойған ол. Шулай туды. Ең мағыме шул әліші бар, әйме? Әйе. Хаманан соң енді Салауат абайға тәқдім еттік, сәйме? Әйе, бірінші. Ол мына дегенді жеріне жеткіріп жырлай. Әлі міне бұйылғы сезонда да тамашашыларыбыз әлігі жырығызны ешті алды. Әйе, қобатлап жырлайбыз бұна. Ол жыр yazanға бітіне қар бір 15-17 жыллар уақыт озғандар. Биыл қабатлап жырлайбыз. Міне жыр сәңғаты турында сөйлешкенде тағын шунысында айтып өтерге керек. Бізде енді шыннан да ижат етілген жырлар бик хисап, һәм яңалары да Аллаға шүкір туып тұра. Тек шулай да міне бір-бірсіне бик ұқшаған көйлер ұшырай башлады. Міне бой біріне нешік бұлдырмасқа екен? Бұлдырмасқа деп язған кішіге қолына соғып, ауызына соғып болмай бетінде. Келіп шығадыр енді о андай қаталар да. Но бәлкі орлайлардадыр. Не пойманы, не ворты ветер, тұрыстар. Яса язадыр енді. Но әлгілі баяға нендей жыр yazсаң да, менімше, аны халық кішейті ол жырны. Смысле, жыршы кішейтайды. Бұнда весь шығыр язушынан зависит, композитордан, аранжировщиктан, даже клиптан зависит. И ең основной жыршынан тұра, біріншіден. Но озаққы этап халық өзіне қабыл етемі бұл жырны, жоқ ма? Мұна шынан зависит етейінді, жырның дальше кету язмышы. Мұна мен бик көп кінен елер ештікәдім бар. Мұна топтық Шелеп өлкәсіне бардық, Қорған өлкәсіне бардық, қойдысыр ауылда 1700-де, 1600-де нешенші елларды бір жыр
неткән икән, шул таптык дип йырлаганнар, ну, беренче яктан әйбәттер инде ул исторический йырларда. Ну, икенче яктан мин уйлап карыйм да, электә җыр язучылар бик күп булгандыр ул. Ну, нишләптер, аны бик может эзләргә дә кирәктер ул. Значит, ул төшүп калган бит инде ул. Ни өчен әйтәм әлеге җырлар бит тоже халыкка үткәне үтеп кала. Җырлар бик күп. Меңәрләгән җыр. Аны үтпәгәне төшүп кала ул. Әкрен генә төшүп. Минең дә җырлар төшүп калып бара. Шул бөтен кешенеке төшүп кала дип. Но халыкка үткәне кирип кала. Ул үтә гасырлар буе җырлана ул. Менә шул менә шахта җырлары, халык җырлары. Халык. Аны бит инде халык җыелып язып утырмаган. Значит, кемдер язган, но гасырлар килә шуңа халык җырына әйләнеп китә инде ул. Төшүп калган аны эзләп интеграция юктыр дип уйлыйм. Төшүп калган бит инде ул. Аңлашылды фикрегез. Альфред абый, аннан соң тагын шундый сорауда биреп үтәсем килә. Менә сез һәр вакыт сәхнәдә елмаеп торасыз. Менә бүген безнең тапшыруыбызда да елмаеп утырасыз. Салават абыйның концертлары аның һәр вакыт мәзәкләр белән үрелеп бара. Менә аның бер үк концерты 10-нчы тапкыр күрсәтелсенме, 20-нчы тапкыр күрсәтелме, сез һәр вакыт аның мәзәкләр сөйләгән вакытында рәхәтләнеп көләсез. Менә нәрсә елмайта сезне? Менә бүгенге көнгә килгәндә инде менә шундый шибәр кызны күргәс ничек моңайып утырасы инде, моңсуланып. Әлбәттә, матурлыкны күрә белергә кирәк. Һәрбер әйбердән матурлыкны табигатьтән дә, дөньядан да начарлыгын эзләсәң тоже күп. Аны күрергә тырышмаска кирәк. Дип уйлыйм инде. Сәхнәдә мен ни өчен елмаеп торасың? Менә 10-20 тапкыр концерт қоясың икән, 100-нче тапкыр қойганда да елмаясың, как будто аны беренче тапкыр ишетәсең. Шундай эмоция бирә кирәк. Но шуның өчен укыдык бит инде, артист булыр өчен. Артист булырга кирәк. Бу эшегезне яратудан да килә торгандыр миңа калса. Әлбәттә. Менә әле күптән түгел генә безнең тапшыруыбызга сезнең хезмәттәшегез Илфат абый Шәехов та килгән иде һәм ул да үз чиратында менә әлеге сыйфатыгызга соклануын белдерде. Шуннан да әфәрин дип әйтәсез. Яшьләргә дә өйрәтәм, мин кайсы бердә күрәм бит инде. Шундый дәртле җыр бара, ну яшьләр бит инде, мен әйтәм, бөтен яктан килгән син. Энекәш авызын ярып дәрт бер инде. Уже вообще икенче, бана елмай берсә икенче бит инекәш. Җырына карап инде, конечно, теге моңсу җырларда. Моны характерына кирәк. Җырның характерына, шул сөйләүнең характерына постоянно аузырып тормай. Кызы икән, кызга дип көлү бара кирәк. Любой әйбернең характерына кирсәң, театрдагы сымак инде. Тормыштагы сымак. Альфред абый менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Менә җыр сәнгате турында сезнең фикерләрегезне ишеттек. Менә сезнең җырларыгызны башкаручы артистларыбыз җырларыгыз турында нинди фикердә икән? Хәзер белербез. Игътибар экранга. Альфред Якшинбетовның иҗаты хакында җырчылар сөйли. Бихисап хитлар авторының үзенчәлеге нидә? Мен инде монда бер нинди яңалык әйтмәм. Альфред абый гаҗәеп тә халыкчан композитор. Ул татар эстрадасы өчен күпме матур җырлар язган кеше. Аның көйләре гадилеге һәм моң белән үтемле. Һәм аның сүзләре дә ул гади генә сүзләргә җырлар иҗат итми. Ул һәр вакытта да сүзләрне сайлап ала. Ниндидер үзенең бардыр инде критерийлары, ләкин ул сүзләр мәгънәле, үтемле сүзләр. Кем белән генә сөйләшмә, җырларына кадәр Альфред абый үзе бик үзенчәлекле диләр. Һәммәсе аның ихласлыгын, кунакчыллыгын, юмартлыгын искәртеп уза. Композитор ул бик хыялый кеше бит. Һәрбер композитор үзенчә хыялый, аның һәрберсенең үзенә бер төрле подход дип әйтергә кирәк. Сөйләшә белү, аралаша белү. Альфред абый бик уңайлы кеше бу якка. Аның белән сөйләшергә җайлы, ул гадәттә инде теге җыр мәсьәләсе буенча сөйләшә башласаң, миңа килегез ди, өйгә килегез ди, башта шәйләр ишерә, ул матур гына әйттереп, табын артында сөйләшеп утырасың аның белән. Шуннан инде җырлар сөйли башлыйсың. Җырларга килгәндә, Альфред абый инде бик күп 500-дән артык дип беләм инде минем җырлар авторы. Шуңа күрә ул инде синең җырыңны тыңлап карый башта, тавышыңны тыңлап карый шунда. Шуннан якынча әйтә, менә бу җыр сиңа туры килергә мөмкин, мосы туры килмәскә мөмкин. Алина Сафиуллина исә Альфред абый көенә сүзләр үзеннән үзе җырлап тора. Ул сүзне музыкага дөрес итеп яткыра белә ди.
Бик күп җырлар яза бит инде ул. Бик күп артистлар белән эшли. Һәм ул эзләнүдә. Эзләнгән кеше ул мәкаль буенча эзләгән кеше таба инде ул кайчан да булса дип әйтте ди. Менә эзләнә, артистның тавышын тыңлый. Ул бит әле артистның тавышына туры килүе дә кирәк ул җырның. Ятуы да кирәк, аның образына туры килүе дә кирәк. Миңа калса ул шушы әйберләрне карый, ничектер тоемлый. Нинди матур фикерләр ишетеп беттек. Инде тамашачыларыбыз игътибар иткәннәрдер, Альфред абыйның кулында баян, димәк, музыкаль бүләк тә булачактыр. Әлбәттә. Но мине барыгыз да белгәнчә бит инде илебездә нинди Вәзгыять шулай бит. Бара шуңа ул темага төрле тема уйланып үзем аларны чөнки озатып җибәрдем. 5-6 тапкыр кырларында барып, монда Казанда ятканда алар аралашып, дитеп. Шуннан менә күптән түгел тагы бер ир язып инде. Аларга 5-6 ир язып инде. Шуларның берсе әле менә Гөлиса Газизянова сүзләренә ул Мамадыш ягынан, Шәмәк авылыннан яңа шагыйрә, әлбәттә тагы. Ул язган шигырьгә яр язып үттем. Рәхим итеп тыңлап карагыз. Егетләребез исән сау әйләнеп кайтсыннар тизрәк дигән теләк белән җырлыйм бу җырны. Томан сарган зәңгәр күкне кара болыт каплаган. Күңелләргә шомлык өстәп, табигатьтә йылаган. Әллә инде күз яшьләрен яңгыр тамчысы алган. Яңгыр тамчылары булып, аналар яше тамган. Ана күңеле балаларда, далада, ник бу сүзләр туры килде балаларның башына. Балам диеп үзгәләнә әниләрнең йөрәге, салкын көздә бәргәләнә күпләрнең бәгырьләре. Балаларым сөйіп назлап үстірген ата-ана. Хәзір инде тұйқысыз қәбәрін көтә таңда. Бар кешене тигізләді илгә килгән бу афәт. Баршабызда тик бер теләк, тынычлык безгә кирәк. Ана күңеле балаларда, баланык далада. Ник бу сүзләр килде бүген балаларның башына. Балам диеп үзгәләнә әниләрнең йөрәге, салкын көздә бәргәләнә күпләрнең бәгырьләре. Салкын көздә бәргәләнә күпләрнең бәгырьләре. Альфред абый, бик зур рәхмәт сезгә. Шуннан да ил көннәребез тыныч булсын, барыбыз да исән имин булыйк. Амин, амин. Инде бу көннәрдә сезнең яңа концертыгыз да көтелә, шулай бит? Менә үзенчәлекләре хакында берничә сүз әйтеп үтсәгез иде. Алла бирсә, 28 декабрь көнне 12 сәгать кичке 7-дә бөтен иң матур җырларымны иң талантлы җырчылар башкарачак, Алла бирсә. Шунда матур җырларымны тыңларга
Сезне кунакка чакырам. 12 залына. Аха, менә бит без инде түземсезлек белән көтеп калабыз. Альфред абый менә шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Матур бүлегегез һәм җылы әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Менә сез чын мәгънәсендә халкыбызның сөекле улы һәм бу бер дә арттырып әйтү түгел. Киләчәктә дә менә шулай елмаеп, илһамланып иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Йөзегездән һәм Амин. йөзегездән елмаю һәм кулыгыздан баяныгыз төшмәсен. Амин, чакырыгыз тагы. Алла бирсә, Килермен. әйе, элемтәдә хәбәрдә булырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.